Масочку снимите, пожалуйста. Одну ноздрю закройте. И при вдохе я буду вам впрыскивать, ладно? Молодец. Моңа кадәр энә белән ясалган ковидка каршы прививканы хәзер яңа ысул борынга сиптерәләр. Бу шул гам ковид-вак. Минҗихан Зиннурова вакцинаның шул юлын сайлаган. Иң мөһиме файдасы гына булсын ди. Минҗихан апа бер юлы грипптан да прививка ясата. Все-таки ковид бик куркыныч чир бит инде. Хронический чирләр күп, булгач, алар бит осложнение бирәләр. Шуңа күрә ясыйм, үзем үз теләгем белән килеп ясыйм. Прививкалар грипптан да ясыйм, ковидтан да ясыйм ел саен. Прививканы борын аша ясаткач 2 сәгать дәвамында төшкерергә, сеңгерергә ярамый, тәмәке тартудан тыелып торырга кирәк. Район үзәк дәваханәсендә борын аша сиптереп 2 атна эчендә 40 кешегә коронавируска каршы вакцина ясалган. Бұл оның методлары тоже бүтінісі эшләнгән. Біз бұны инде эшлибез. Аны эшләр өчен безгә насадкалар кайтты. Шприцка кигертеп, шулай борынга сиптерер өчен. Булар безнең тоже җитәрлек дәрәҗәдә бар. Өлкән яшьтәге Нәҗибә Насырова да эпидемиологик хәлнең катлаулана баруын исәпкә алып, вакцина ясатырга булган. Бер килгәч гриппка каршы да прививка алырга булдым ди. Ел сайын прививка ясыйм. Ширлемескә. Бүген грипптан да, коронавирустан да прививка ясарга килдем. Бүгенге көндә коронавирус таралу белән беррәттән грипп белән авыручыларның да көннән-көн артуы күзәтелә. Шуңа күрә табиблар 2 авырудан да бер юлы прививка ясатырга киңәш итәләр. Район үзәк дәваханәсенә коронавируска каршы 4700, гриппка каршы 10800 доза вакцина кайтарылган. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.